Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада язгы балык тоту өчен алар гомерләрен дә куркыныч астына куярга әзер. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм экология департаменты хезмәткәрләре шәһәр сусаклагычында рейд үткәрделәр. Оена 600-ге якын порция итле бутка әзерли. ЮВТ-24 төшерү төркеме махсус хәрби операциядагы сугышчыларны азык-төлек белән тәэмин итүчедә кунакта булып кайтты. Әлмәт таңнары газетасының баш мөхәррире, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Рәфкать Шаһиев драма театрында тамашачылар хузурына үзенең шәхси тугралар күргәзмәсен тәкъдим итте. Бу эшләр гадәти түгел, һәрберсе театр актерларына багышланган. Язгы балык тоту өчен алар гомерләрен дә куркыныч астына куярга әзер. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы һәм экология департаменты хезмәткәрләре шәһәр сусаклагычында рейд үткәрделәр. Бүгенге көндә боз ышанычлы түгел. Үзгәрүчән һава торышы аркасында боз хәтта кыш көне дә бер тигез калынлыкта булмады. Хәзер һава температурасы инде берничә атна плюс томгасы белән, ләкин үз гомерләрен куркыныч астына куеп балыкчылар шәһәр сусаклагычының бозын саныйлар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, экология департаменты һәм полиция хезмәткәрләре аларны ярга чыгарырга һәм бу шөгыльләрнең куркыныч булуын аңлатырга мәҗбүр. Ну выйдите, солдат! Уйдите, солдат! Пожалуйста! Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре кисәтә, язгы бозның ныклыгы алдаучан. Бер адым һәм кеше бозлы суга төшеп китә. Белгечләр аңлатканча, язгы боз ярылмый, ә кинәт җимерелеп бозлы боткага әверелә. Мондый вакытларда элементар куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү бәхетсезлек очракларына китерергә мөмкин. Бу атнада гына да Татарстанда юка бозга чыгу сәбәпле 5 үлем очрагы теркәлгән, тагын 6 кешене коткарып кала алганнар. Ходить на лед в данный момент запрещено уже. Хәзерге вакытта бозга чыгу бөтен Татарстан Республикасы буенча тыелган, әмма алар бу кагыйдәләрне игътибарсыз калдыралар. Бүгенге көндә Әлмәт районы буенча бәхетсезлек очраклары юк, һәм балык тоту сезоны тәмамланганчы булмас дип өметләнә. Экология департаменты искәртә, Татарстан административ хукук бузулар кодексы маддәсе нигезендә 7 сантиметрдан да юка бозга чыккан өчен административ штраф салына. Ул 1500-нан 2000 сумга кадәр. Безнең киләсе сюжетның герое оена 600-ге якын порция итле бутка әзерли. ЮВТ-24 төшерү төркеме махсус хәрби операциядагы сугышчыларны азык-төлек белән тәэмин итүчедә кунакта булып кайтты. Пакеты делаю. Это удобно ребятам. Карман положили, туда ложим. Бутканы төрү кыен түгел. Ширатлашып кап эченә ит, кыздырылган кишер белән суган, ярма, тәмләткечләр салырга. Соңнан шулпа белән тутырырга һәм тыгыз итеп ябарга. Будем запаивать пакет. Вот таким образом. Вот так. Равиль Камалов өчен бу гадәти эш кебек, ул сугышчылар өчен өй буткаларын узган елның языннан бирле көн сайын диярлек әзерли. Һәм бу пенсионерның инвалидлыгының икенче төркеме булуга карамастан. Какое мясо у меня будет, с такого мяса делал, потому что мясо... Минем нинди ит була, шуннан ясыйм инде, чөнки ит бик күп китә, аена якынча 80 килограмм. Мин 500-600 банка пакет ясыйм. Равиль абыйның планында балык консервалары да ясый башлау, тиздән балык тоту сезоны башлана. Ярмалар запасын волонтерлык штаблары тулыландырырга ярдәм итә. Шуңа күрә пешекче ассортиментында бутканың бер төре генә түгел. Крупы делаю. Ярмалардан орпа, бурчак, фасоль, карабыдай, дөге, күптән түгел пылау ясап җибәрә башлады. Бүген 430-нчы полкка озатып җибәрергә барам. Изге эшендә безнең героебызга бөтен гаиләсе дә ярдәм итә. От внучек сегодня буду отправлять. Менә оныкларымнан бер тартма печенье җибәрәчәкмен. Минем олы оныгым Ульяновск моторлар заводында эшли, ул җибәрде. Бутка әзерләүнең иң катлаулы өлеше термик эшкәртү. Равиль Камалов моны автоклавта эшли. Бер тапкырда аңа 16 порция сыя. Төргәкләр булдырып 125 градуска басым астына куя. 3 сәгатьтән барысы да әзер була. Открываем, тут готовая каша. Пожалуйста. Вот готовая каша. Гречневая каша.
Равиль Камалов 50 вакуумлы коп жиып, аларны ышанышлы тыл волонтерлык штабына алып китте. Мында бутканы фронтка илтеп җиткерү өчен әйбәтләп төрәләр. Ират яңа партиялар әзерләү өчен үзе белән ярмалар һәм банкалар алды. Итле буткалар җитештерү процессы үзлексез барсын өчен Равиль Камаловка ярдәм кирәк. ЮВТ-24 тамашачылары нинди ярдәм кирәклеге турында волонтерлардан экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча белә алалар. Әлмәт таңнары газетасының баш мөхәррире, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы драма театрында тамашачылар хузурына үзенең шәхси тугралар күргәзмәсен тәкъдим итте. Монда Рәфкать Шаһиевның 28 эшен күреп була. Бу эшләр гадәти түгел, һәрберсе театр актерларына багышланган. Вернисаж сөюгә сусаганнар мюзиклының премьерасы белән дәвам итте. Күргәзмәне милли бию ачып җибәрде. Һәр картинада гарәп хәрефләре, ләкин җентекләп карасаң, төрле образларда күренә. Барлык эшләр дә конкрет кешеләргә багышланган. Здесь 30 имен. Бирдә Әлмәт драма театры актерларының 30 исеме бар. Иң беренче туграны мин Татарстан Республикасының халык артисты Роза Салиховага багышладым. Шуннан соң кызык булып китте. Рәссам оралашкан газетада мәкаләләр чыгарган актерларның туграларын эшли. Алга таба барысында эшләп чыгарырга уйлый. Эшендә ул гуаш һәм маркерлар кулланган, картиналарны лак белән катырган. Күргәзмә сөюгә сусаганнар мюзиклының премьерасы көнендә ачылды. Спектакль өчен җырларны да Рәфкать Шаһиев иҗат иткән. Актерлар парларының тарихын сөйләделәр, гашык булудан алып өйләнүгә һәм гаилә эчендәге проблемаларга кадәр. Рәфкать Шаһиев җыр текстларын язу авыр булмады ди. Сүз белән эшләүнең күп еллык тәҗрибәсе ярдәм итте. Режиссер төгәл бурыч куя. Ул лирик җырлар да, ариялар да, хор өчен материал һәм хәтта рэп та язган. Жанрларның мондый төрлелеге авторны куркытмый, әгәрчә аңа элек спектакльләр өчен җырлар язарга туры килмәгән булса да, һәм ул уңышлы булып чыкты, моны тулы тамаша залы да раслады. Фабрика яшьләр үзәге сәхнәсеннән сугыш еллары шигырьләре яңгырады. Катнашучыларның чыгышын жюри 5 баллы система буенча бәяләде. Конкурсантлар рус һәм татар шагыйрьләренең әсәрләрен укыдылар. Он шел, и чтобы мать спасти, следила ревниво за июньским небом. Малыш, седой от пыли, лет 6. Без сугыш турында шигырьләр сөйлибез конкурсына катнашучылар ой башыннан алып әзерләнделәр. 18 март көнне конкурсның йомгаклау этабы узды. Ну где-то есть душа одна. Она до гроба помнить будет. Среди лицемерных наших дел и всякой пошлости и прозы один я в мире подсмотрел. Святые, искренние слезы. Те слезы бедных матерей. Беренче блокта рус телендә, икенчесендә татар телендә әсәрләр яңгырады. Шигырь укучыларны 5 баллы система буенча бәяләделәр. Критерийлар арасында артистлык һәм текстны тәкъдим итү. Стихи разные, разного жанра. Шигырьләр төрле жанрда, төрле тематикада, авторлары төрле. Катнашучылар 14 яшьтән алып 35 яшькә кадәр. Бик җитди шигырьләр, җиңүнең 80 еллыгы, үз шәһәренең тарихын, рус һәм татар язучыларының иҗатын белергә кирәк. Өстәвенә күп кенә авторлар фронтовиклар булган, аларны һәм куркыныч 4 елда һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Шулай ук совет елларының җырлары да яңгырады. Потому что мы пилоты, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Конкурс фабрика яшьләр үзәгендә үтте, сәхнәгә 50-гә якын кеше чыкты. Шевченко урамында урнашкан 3-нче йорт капиталь ремонт программасына эләккән. Аның белән бергә шәһәрдә һәм районда тагын 47 йорт яңартылачак. Аларның кайберләрендә яшәүчеләр моны берничә дистә ел көтә. Кайдадыр диварларның кирпече җимерелә башлаган, кайдадыр берничә ел подвалларны су баса. Тут никто ничего не делает, и тут вода бежит также напропалую, все под фундамент.
Жәлил урамында урнашкан 5-ші йортның подвалын 3 ел рәттән су баса. Халык берничә тапкыр идарәче компанияга мөрәҗәгать иткән, ләкин сизелерлек үзгәрешләр юк. Тагын бер проблема ул 4-нче кат тәрәзәсе өстендә кирпеч җимерелә. Капиталь ремонт программасы буенча фасадны җылыту эшләре дә исемлеккә керә. Монда шулай ук йорт эчендәге газ үткәргечнең инженерлык системасын ремонтлаячаклар. Үзгәрешләрне Пушкин урамындагы 46-нчы йорт халкы да көтә. Кешеләр йортның аянычлы хәле белән дә, җаваплы хезмәтләрдән ярдәм күрсәтмәүләре белән дә килештеләр диярлек. Вызываешь там, например. Мәсәлән, су акса, кран өзелсә, аларны чакырасың, беркем дә килми. Җирле иратлар барысында үзләре эшли. Йортка 40 елдан артык биредә яшәүчеләр хәтерендә соңгы тапкыр аны 30 ел элек ремонтлаганнар. Быел биредә төп коммуникацияләрне яңарту планлаштырыла. Алар арасында кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү, җылыту, электр системалары, шулай ук түбә һәм фасад ремонтланачак. Ниһаять, быел Шевченко урамындагы 3-нче йортта капиталь ремонт программасына эләкте. Монда кайнар, салкын су белән тәэмин итү, җылыту системалары һәм канализация шелтәре яңартылачак. Йортның тышы да үзгәрергә тиеш. Төнлә юл хезмәтләре шәһәр юлларындагы 12 авария чокырларын бетерде. Кампус белән Урсалы микрорайонына бурылыш арасындагы юл участогы хәзер машина йөртүчеләр өчен тозакларсыз. Моннан тыш шоссейны һәм Ленин урамнарындагы чокырларны ямадылар. Шәһәр администрациясе начар юллар турында җаваплы хезмәтләргә мәгълүмат бирүне сорый. Тиздән Әлмәт мәктәпләрендә каникуллар башланачак. Автоинспекторлар 12 яшькә кадәрге балалар автомобильнең арткы утыргычында йөрергә тиеш, ә 7 яшькә кадәр мәҗбүри рәвештә балалар кәнәфиендә йөрергә тиеш дип искә төшерә. Бу кагыйдәне үтәмәгән өчен ата-аналар 3000 сум штраф түләячәкләр. Дәүләт автоинспекциясе хәбәр иткәнчә, юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузучы балаларга аерым игътибар биреләчәк. Алар турындагы мәгълүматны мәктәпкә дә тапшырачаклар. Быел Әлмәт районында юл транспорт хәрәкәтендә балалар зыян күрмәгән. Шул вакытта 17 авария теркәлгән. Шуларның 4-се җәяүләрне бәрдерү очрагы. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.